Xayrlı kеш, Пәнжешәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләре программасы, студияда Фәнис Камал эшли, башта чыгарылышның төп темалары турында. Табигатькә зыянны киметү өчен. Руслан Нургалевич говорит, что здесь будет прекрасная рекреационная зона. Да, супер будет. Да. Это просто сказка. Экология илкүләм проекты буенча Татарстанда нинди эшләр алып барыла, федераль җитәкчелек килеп күрде. Нинди бәя бирделәр? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. 12 гектар ташландык жир, 2000 гараж. Менә шушы гараж арасында бер минуткә торып калдым менә. Саклап калдым ди әйтәмен, төннәрендә килгәләдем. Азнакайның спутник кооперативы өчен кем җавап тотарга тиеш? Әдилә Закирова белеште. Юллар һәм андагы иминлек дәрәҗәсе. Форумның икенче көнендә шул хакта фикер алыштылар. Полигон карала ила булды. Шуның өчен ул андай полигоннар Россия күләмендә юк. Интеллектуаль транспорт системасы буенча кемнәр нинди тәкъдимнәр җиткерә? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Казан Кремлендә Россия кубогын яулаган стрела регбичиларын хөрмәтләделәр. Хәзер без Акбарс, Рубин һәм башка клублардан бер рәттә торабыз. Күптән көтелгән җиңүләре һәм алга таба планнары турында Алия Сабирова сөйләр. Казаннан биологик чистарту курылмаларын яңарту тәҗрибәсен Россия шәһәрләрендә дә куллана башларга мөмкиннәр. Моның өчен Татарстанда җитәкчеләр өчен киңәшмә уздырырга планлаштыралар. Бүген Казанга эш сәфәре вакытында бу хакта Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Виктория Абрамченко хәбәр итте. Ул ил хөкүмәтендә экология мәсьәләләрен контрольдә тота. Бүген Казанда шушы юнәлештә башкарылган эш нәтиҗәсен дә карады. Федераль җитәкче Рөстәм Миннеханов белән беренче объектка барды. Биологик чистарту курылмалары, ләм кырлары, Самасыр полигоны һәм Чүпне эшкәртү заводы төзелеше. Табигатькә зыянны киметү өчен Татарстан объектларында нинди технологияләр кулланыла? Бу хакта Гөлнас Сайфетдинова. Казанның Атар бистәсе янындагы ләмкырлары 100 гектар мәйданны били. Монда 1960 еллардан бирле зур шәһәрнең юынтык суларын түгәләр. 3 ел элек рекультивация башланды. Бүген эш барышын Рөстәм Миннеханов Россия вице-премьеры Виктория Абрамченкога күрсәтте. Обсуждали, как можно потом территорию использовать. Руслан Нургалевич говорит, что здесь будет прекрасная рекреационная зона. Да, супер будет. Это просто сказка. Биредә җыелган барлык калдыклар да химик реагентлар белән эшкәртелә, аннары менә шушы зур капчыклар рәвешендәге фильтрга эләгә. Объем геотубы 2400 кубов. Бер геотубның күләме 2,5 куб метр. Киптергәннән соң күләме 2 тапкырга кими. Сыйыклык юкка чыга, коры калдыклар гына кала. Рекультивация экология илкүләм проектының иделне чистарту программасы буенча алып барыла. Бүгенгә эшнең яртысы башкарылган. Биологик чистарту курылмаларын төзекләндерү шәһәрнең канализация суларын чистартуны сыйфатлырак итәчәк. Яңа торак комплексларны канализациягә тоташтыргач, зур күләмдә эшкәртергә мөмкинлек бирәчәк. Виктория Абрамченконың Казанга сәфәренең төп максаты чистарту курылмаларының эше белән танышу. Благодаря сложной тоже такой фактически. Сездә катлаулы технологияләр кулланып, ләм кырлары рекультивацияләнә. Хәзер алар иделгә зыян салмаячак. Татарстанның бу тәҗрибәсен ил буенча кулланырга кирәк. Төбәкләрдән җитәкчеләрне чакырып, Казанда киңәшмә үткәрү зарур. Говорили с главой республики, с Рустамом Нургалиевичем, для того, чтобы этот передовой опыт тиражировать по стране. Экология илкүләм проекты буенча эш бара торган тагын бер объект Самасырова полигоны. Монда 14 гектарны рекультивациялиләр. Шушы таулар астында 3 миллион тоннадан артык чүп. Билгеле инде аны тигезләп күмеп кенә куймыйлар, әйләнә тирәгә зыяны булмасын өчен комплекслы эш башкарыла. Монда яңа система кулланыла. Чүплек газы атмосферага чыкмый, ул махсус җыелып бара, аннан электр энергиясе эшләп чыгарачаклар. Горизонтальный дренажлар 3690 штук. Ике тауда, бу тауда һәм теге тауда проколлар ясалган. Алар 10 метрдан 15 метрга хәлек глубинасы буенча. Анары вертикальный дренажлар ясалган. Ул бөтенсе дә ясалган газ җыю өчен. Газ җыелып, манифолдларда җыелып, и трубалар буенча төшә. Монда уже төшкәннән соң газопоршневой установкаларда генерируется электроэнергия. Полигонга якын бистәләрдә яшәүчеләр һәр вакыт сасы истән зарланалар иде. Рекультивация тәмамлангач, 342 мең кеше җиңел сулап куячак. Бу Казанда яшәүче һәр 4нче кеше дигән сүз. 2024 елга ил буенча шәһәрләр янында урнашкан 190 куркыныч чүплекне чистарту бурычы тора. Отводом фильтратора беремся, тоже Роспотребнадзор должен проверить и надеюсь, что все в порядке.
Объект 77%-ға әзір. Мындағы жию үшін турбалар урнаштырыла, күп еллык үләннәр шәшәләр 890 миллион сумлык эш башкарылган. Виктория Абрамченко колдыкларына үтилләштерү заводы төзелешенә дә барды. Аны 2017 елда төзи башлаганнар иде. Пандемия сәбәпле эш тоткарланды, аннары санкциялар кертү кумашаулады. Хәзер Кытай компанияләре белән җиһазлар кайтарту буенча сөйләшүләр алып барыла. По заявлениям компании, китайские партнеры дают те же технологические решения. Кытайдагы компанияләрдә көнбатыш оешмалары тәкъдим иткән технологияләргә өстенлек бирә. Бу чыннан да шулаймы икәнен экологик экспертиза үткәреп сынап караячакбыз. Әгәр дә алар вәгъдә ителгәнчә түгел икән, эш тәртибе бозыла икән, без андый завод төземәячәкбез. Казанда яшәүчеләр моның өчен борчылмасын. Әлегә түгел даталар аталмый, заводның әзерлеге 24% кына. Гөлнар Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Виктория Абрамченко Кобан күле ярларында карады, аны Алексей Песошин заты бирде. Вице-премьерга республикадагы иҗтимагый киңлекләрне үстерү программасын тәкъдим иттеләр. Аның буенча быел 68 объект яңартыла, Татарстан бюджетыннан 2 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. 2015 елдан 367 парк һәм сквер барлыкка килде. Булганнары яңарыш кичерде. 19 миллиард сумлык эшләр башкарылган. Безнең ишегалды программасы буенча 34 районда 960 йорт яны төзекләндереләчәк. Бүген Казанга Россия оборона министрының беренче урынбасары Руслан Ацаликов җитәкчелегендәге эшче төркем дә килде. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов һәм ил президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров белән Батыр үзәге эшчәнлеге белән таныштылар. Биредә хәрби хезмәткә кандидатларны сайлап алалар. Монда кирәкле барлык белгечләр бар, шуңа да документларны тиз арада рәсмиләштерергә мөмкин. Җитәкчеләр, хезмәткәрләр һәм оборона министрлыгы белән килешү төзүчеләр белән аралашты. Какие у него с собой есть документы, семейное положение, наличие детей и образование. То есть я у него собираю... Вот этот бланк, это чье изобретение? Наше. Ваше? Нет, вы что? Чье? Центра. Мы просто по мере работы... Для России. Да. Ну, это эмблема. Давай. Удачи. Эшче төркем патриот үзәгендә барып күрде. Россия герое Алик Исаев исемендәге 186-нчы отрядның яшь армиячеләре белән аралаштылар. Хөкүмәт йортында үткән киңәшмәдә Россия кораллы көчләре сафын тулыландыру буенча Татарстанда һәм Идел буе федераль округының калган төбәкләрендә башкарылган эш турында сөйләштеләр. Нәкъ бер ел элек 21 сентябрьдә илдә өлешчә мобилизация башланган иде. Ул хакта Россия президенты Владимир Путин иртән халыкка мөрәҗәгатендә игълан иткән иде. Бер айдан артык вакыт эчендә ил төбәкләреннән 300 мең кеше чакырылды. Әлеге соннарны 28 октябрьдә өлешчә мобилизация тәмамланган көнне оборона министры җиткерде. Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучы 9 кеше Россия герое исеменә лаек булды. 1000ннән артыгы хәрби орден, медальләр белән бүләкләнә. Махсус хәрби операция зонасында Донбасс халкын яклау өчен көрәш дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Алабуга җитәкчелеге һәм хәрби комиссариат хезмәткәрләре махсус хәрби операция зонасыннан вакытлыча ялга кайткан якташлары белән очрашты. Кайбер хәрбиләр гаиләләре белән килә. Алар СВОның алгы сызыгындагы яшәү шартлары, аларга ничек яраклашулары хакында сөйләде. Якташларына ярдәмнәре өчен рәхмәтләрен белдерәләр. Очрашудан соң ватанпәрвәр ир-егетләр өчен оештырылган концерт карадылар. Озакайдагы 2000-гә якын гараж ташландык хәлдә калган. Спутник кооперативы әгъзалары безнең редакциягә ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Монда сак хезмәте юк, шуңа күрә күбесенең гаражына караклар кергән. Кайбер объектлар яртылыш җимерелгән хәлдә. Кооператив вәкилләре район хакимиятенә монда тәртип салуда ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән, тик анда бу проблеманың якын арада хәл ителәчәген ышандырып әйтә алмыйлар. Эш шунда ки, гаражлар урнашкан 12 гектар җирнең һәм күп кенә гаражларның хуҗалары билгеле түгел. Теманы Адилә Закирова дәвам итә. Шушы гараж арасында 1 минутка торып калды менә. 12 гектар җир, 2000-гә якын гараж. Бу Азнакайның рәсми төстә бер кайда да теркәлмәгән спутник кооперативы. 20 елдан артык бу җирләрнең хуҗасы табылмый. Монда хәзер кешеләр дә килергә курка. Гараж эчендәге әйберләрне караклар урлап бетергән, җимерек хәлдәгеләре дә күп. Ваталар синаларны менә күреп торасы, ничек синалар ваталган. Караклар Алик Закировның гаражына да кергән, ул милкен хосусыйлаштырмаган була. Ярдәм сорап әлеге ир район хакимиятенә барган. Исполкомда анда үз нителәр. Үзегез карагыз, сезгә кирәк, сезнең анда үзегезнең әйберләрегез.
Өзігіз қараштырағыз, өзігеріңіз сіз келмешекке кірмеше тұрмайсыз. Безнең белән очрашуга тагын бер гараж хуҗасы килде. Ул интервьюдан баш тартты, гаражын югалтырга курка. Әлеге хатын-кыз күптән түгел милкен хусусилаштырган, 25 мең сумга төште ди. Ул да берничә тапкыр район хакимиятенә барып караган, тик ике як уртак фикергә килә алмый. Чарасызлыктан ире интернетка менә бу видеоны куя. Это все чьи-то гаражи, это не заброшенные. Әлеге кадрлар халыкта зур кызыксыну уяткан. Социаль челтәрдә башка гараж хуҗалары да активлаша. Кооперативтагы хәлләрдән зарланып яза башлыйлар. Тик телевидение киләсен белеп тә очрашуга нибары 7 кеше җыелды. Видео интернетта таралгач, район хакимиятендә бу мәсьәләне хәл итәргә автомобилист кооперативы җитәкчесен чакыралар. Спутникта тәртип салу өчен бу эшләрдә зур тәҗрибәсе булган Азат Гыйльфановны җәлеп иткәннәр. Юк. Безопасность боюнча видео оборудованиелары юк, охранный будкалары юк. Кешеләрдән тора. Кешеләр үзләре теләсәләр, көтмәсәләр, үзләре менә теләкләр белән йөри башласалар, без үзебезнең яктан администрация белән булышырга теләгебез бар. Район башкарма комитетында кооперативны яңадан торгызырга каршы түгелләр. Тик моны алдагы 2 елда эшләп өлгерергә кирәк диләр. Махсус амнистия буенча 2004 елга кадәр төзелгән гаражларны гадиләштерелгән юл белән рәсмиләштерергә мөмкин. Хуҗалары белән да бик күп тора менә шу гаражларның. Алардан да бик активность кирәк. Шуңа алар белән җыелып безгә шушы кыска срокта гына менә бу спутник дигән гаражный общество буенча тоже без кыска срокта гына җыярга тырышырбыз аларны. Но аларның килүләре кирәк. Анда 3-4 кеше килеп кенә без бер эшне башлый алмыйбыз. Или яңа гаражный общество шушыны башлап җибәрәбез. Анда инде правление җыясы була, аның рейсын сайлыйсы була, уставын ясыйсы була. Потом инде менә шушы гаражларның ниләрен хуҗаларын зәп табасы була, аны оформлять кирәк, приватизировать кирәк. Шәһәр башкарма комитетында әлеге мәсьәләне хәл итү буенча беренче адым ясадылар. Росреестр белгечләре белән берлектә җыелыш узды. Биредә кооператив хуҗаларының исемлеген барлый башлаганнар. Росреестр отделында шушы җирләрнең теркәүләре юк. Әлбәттә инде хуҗалар юк дип шутлана. Шуңа күрә аларга хуҗаларына, наследникларына барып, шушы җирләрне оформлять итүләрен сорыйбыз. Гаражларның киләчәктә нинди хәлдә буласы исә хәзер җитәкчелекнең юридик ярдәме һәм хуҗаларның үз тырышлыгыннан торачак. Азнакайдан Әдилә Закирова, Ире Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Автоинспектор чакырмыйча гына юл транспорт хәрәкәтен теркәү, нейрошилтер ярдәмендә аварияләрне булдырмый калу, каршыяк полосага чыгуны кисәтү. Бүген Казан Digital Week халыкара цифрлы индустрия форумының 2нче көнендә акыллы транспорт системалары турында сөйләштеләр. Иртәдән үк түгәрәк өстәлләр һәм секцияләрдә фикер алышлар бара. 10дән артык киңәшмә һәм матбугат конференцияләре дә үтте. Кемнәрдер үз технологияләрен тәкъдим итә, кайберәүләр Татарстан үрнәгендә заманча алымнар үзләштерергә дип килгән. Тулырак Илдар Сафиуллин. Форумның 2нче көне ачылыш тантанасына караганда бераз тынчрак булса да, эш нәтиҗәлелеге ягыннан монда бик җитди мәсьәләләр хәл ителә. Төрле мастер-класслар, заманча технологияләр һәм уртак хезмәттәшлек турында килешүләр. Бүген монда күтәрелгән төп тема юл һәм андагы иминлек мәсьәләсе. Цифрлы тармак үсешен менә бу эткә охшаган 4 аяклы роботтан да аңлап була. Ул берничә ел элек салмак кына атлап барса да гаҗәпләнә идек. Хәзер җир җимертеп бии сикерә 2 аягына баса. Форумның бүгенге темасы акыллы транспорт системасы белән бәйле. Биредә алга китеш булсын өчен IT тармактагы барлык белгечләрне бер үзәккә тупларга кирәк диләр. Алайса технология берәүләр кулында юллар икенче кешеләр карамаганда инфраструктура тагын кемдәдер. Якын арада тормышка аша торган проект пилотсыз йөри торган транспорт серверларын сынау полигонын булдыру. Россиядә беренче шундый объект Татарстанда барлыкка килә. Аны 2024 елда Алабуга махсус икътисади зонасында ясыйлар. Татарстанда мондый тәҗрибә бар. Безнең пилотсыз КАМАЗлар М11 трассасында йөк ташый. Тиздән бу гадәти күренешкә әвереләчәк. Үзе йөритәгән транспорт буенча күбрәк барды, нигә бездә полигон корала Елабугада. Шуның өчен ул андай полигоннар Россия күләмендә юк. Бөтен анда тикшерелгән, чыгарылган карарлар, алар тормышка ашырылга тиеш инде безнең полигон. Ул вакытны кыскартачак. Яла берсә әйтеп булмый, 5-10 ел. Но ләкин бу юлда күбрәк андый машиналар чыгу. Пилотсыз техниканы җирдә генә түгел, һавада да сынарга җыеналар. Бу юнәлештә Иннополиста җитди эш бара. Форумда төрле оешмалар белән килешүләр имзалыйлар. Цель обеспечить. Максатыбыз пилотсыз авиация системасы дип аталучы илкүләм проекцияларында тормышка ашырылучы берничә хезмәтне гамәлгә кую. Алар пилотларга белем һәм сертификат бирү, мәгълүмат туплау һәм аны саклау белән бәйле.
Бүгінгі көндә юл хәрәкәтләнүгенә түгел, мәгълүмат урыны да ди белгечләр. Алда ни буласын белеп тору өчен Татарстан белгечләре яңа эшләнмә тәкъдим итә. Бөтен мәгълүмат юл читендәге электрон игълан такталарында күрсәтелә. Мондый система Мәскәү юлларында кулланышка кергән инде. Аны М12 һәм Шәле болу трассаларында да кулланырга җыеналар. Алар күрә информационный таблоларда бөтен информацияны, метео информацияны, безнең юлда аварийный комиссарлар эшли, машинагыз ватылса, бензинагыз бетсә, бу аварийный комиссарлар сезгә килер, булышалар. Казакъстаннан килгән белгеч үз алымын тәкъдим итә. Транспорт чараларына запас частьләр эзләп вакыт уздырмас өчен заманча кушымта ясарга әзерләнәбез ди. Эшне Татарстаннан башларга ниятлиләр. Вне зависимости, где находится сам. Без инде Татарстан белән күптән дустана мөнәсәбәттә. Фәннәр академиясе белән эшлибез. Хәзер бит мәгълүмат заманы. Нидер эзләп кибетләрдә йөрү уңайсыз. Без тәкъдим иткән кушымта бик җайлы булачак. Мәскәүдән килгән белгеч әйтүенчә, юл хәрәкәтләре булган очракта машина йөртүчеләрнең аны теркәү өчен вакыты күп китә, җитмәсә бөкләр хасил була. Бу мәсьәләне ясалма интеллект ярдәмендә тиз арада хәл итеп була диләр. Булай эшләгәндә инспекторларны көтеп торасы да булмый. Нейросеть рассчитывает все страховые случаи. Нейрошелтер барлык иминиятләштерү чараларын исәпкә алып, бөтен документларны үзе тутыра. Автомобиль йөртүчеләргә юқиди хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк түгел. Әлеге система юлда бөкләр булдырмауга да ярдәм итәчәк дип уйлыйбыз. На ожидание и тем самым нет пробок. Акыллы транспорт системасы турында зур җыелышта фикер алыштылар. Форум делегатлары Татарстанда юл хәрәкәтен цифрлаштыру системасы белән таныша. Республика бу юнәлештә ил күләмендә алдынгылар рәтендә. Мисал өчен Казанда акыллы светофорлар, һава торышы үзгәрүне алдан кисәтүче җайланмалар кулланышта. Нәкъ җырдагыча монда җыелган белгечләр форум төгәлләнгәч 2 көннән соң Казаннан китсә дә, аларның акыллы фикерләре һәм заманча тәкъдимнәре калачак. Иң мөһиме, юлдагы иминлек системасында алар уңай чагылыш табачак ди белгечләр. Илдар Сафиуллин, Ләсән Сәетова, Яңа гасыр каналы. Татарстан прокуратурасын Санкт-Петербург прокурорының хәзерге урынбасары җитәкләргә мөмкин. Илдус Нафиховның Мариэлга китүе ихтимал. Казанга киләчәк кандидат кем ул? Бездә кайчаннан эшли башлары фаразларны Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Бүген Казан Кремлендә Рөстәм Миңнеханов Татарстанның регби командасы Стреланы кабул итте. Узган якшәмбедә алар үз тарихларында тәүге тапкыр Россия кубогын яулады. Әлеге җиңү республикада регби оешуның 55 еллыгына зур бүләк диде бүген Татарстан рәисе. Клубның тарихы бик бай, ул 1967 елда студентлар командасы буларак оешкан. Советлар Союзы чемпионатларында катнаша, 2008 елда таркалалар. 4 ел элек регби федерациясе президенты премьер Алексей Песошин Стреланы торгызырга була. Беренче зуру Казанышлары турында Алия Сабирова. Үз тарихларында беренче тапкыр Россия кубогын яулыйлар. Кремльдәге хөрмәтләү тантанасында да беренче тапкыралар. Күптән көтелгән җиңүләре белән Стрела регбичларын бүген Рөстәм Миңнеханов тәбрикли. Республикада әлеге спорт төре барлыкка килүнең 55 еллыгына зур бүләк буды Татарстан рәисе. Самое главное, у нас есть уверенность, что мы можем всех победить. Не только кубок, это тоже получить вот такое внутреннее свое состояние, способность бороться со всеми на равных. Это вот очень важное качество. И вы это показали. Мы гордимся вашей победой. Бигзур Ахмад, Сызга, молодцы. Стрела, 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 стрела идет вперед! 17 сентябрь Стрела командасы өчен тарихи көн. Көндәшләре Красноярскиның 10 тапкыр Россия кубогын яулаган Кызылъяр командасы. Кагыйдә бозганнан соң уен кырында безнең спортчылар азрак кала. Әмма 23-кә 12 исәбе белән барыбер җиңәләр. Һәр елны безнең шундый бик мөһим уеннарыбыз булды. Әз генә анда җитмәде, әз генә монда җитмәде. Бу атнада булган финалда инде бөтенесе килеште дип әйтеп була һәм шуның өчен без җиңдек. Команда составында Татарстан спортчыларының уйнавы, тренерлар арасында кайчандыр республика данын яклаучылар булуы аеруча сөендерә Рөстәм Миңнеханов. Безнең республикада бүген регби белән 2000-гә якын кеше шөгыльләнә. Уверен, благодаря вашей победе регби в Татарстане получит новый импульс к дальнейшему развитию и станет еще более популярным среди населения. Мондай зур җиңүләр бердәм эш нәтиҗәседер. Рөстәм Миңнеханов командага рәхмәт хаты, акчалата сертификат тапшырды. Регбичилар үз чиратында Татарстан рәисенә истәлеккә алтын медальләрен һәм имзалары куелган туп бүләк итә. Безнең республика чемпионнар республикасы.
һәм безгә бик авыр иде вакыт буенча. Әмма хәзер без Акбарс, Рубин һәм башка клублар белән бер рәттә торабыз. Бүген Стреланың баш тренеры 4 ел дәвамында команданың ничек җиңүгә барганын, бу юлдагы авырлыкларны искә төшерә. Мондый нәтиҗәләргә Татарстан рәисе һәм премьер-министры, шул ук вакытта регби федерациясе президенты булган Алексей Песошин ярдәме белән ирешә алдык ди. Бүген республика җитәкчелегенә гозерендә җиткерде. Безнең команданы Акбарс дип атарга рөхсәт бирсәгез яхшы булыр иде. Без дә әлеге брендка якынайырга телибез. Иң яхшылар белән бер сафта булсаң, җиңүләр дә ышанычлы яулана. Хәзер команда Россия чемпионатына әзерләнә. Шимбә көнне беренче уеннарын Стрела регбичилары Хобат Красноярскиның Кызыл Яр командасы белән үткәрәчәк. Олия Сабирова, Рамзил Гарипов, Владислав Поташников, Яңа Гасыр каналы. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Дагыстанга барды. Ул биредә Россиянең тарихи мәдәни мирасы дип аталган парламент форумында катнаша. Быел әлеге чара Дагыстанның халык шагыйре Рәсүл Гамзатовның тууына 100 ел булуга багышлана. Форум Федерация советы рәисе Валентина Матвиенко җитәкчелегендә үтә. Фәрит Мөхәммәтшин әлеге республиканың халык җыены рәисе Заур Аскендеров белән очрашты. Ике арадагы хезмәттәшлекне, парламентара элемтәләрне арттыру турында сөйләштеләр. Тиздән Казанда Дәүләт Советы белән Дагыстан парламенты арасында хезмәттәшлек килешүе имзаланырга тиеш. Мине сорадылар, нинди инструмент таптыгыз Татарстанда, менә күп милләтле республикада, шушлай һәрбер халык белән халык арасында тынычлык, аңлашу, дуслык, туганлык. Мин үзебезнең ассамблея турында, халыклар ассамблеясы турында аларга җиткердем. Безнең менә бу мәсьәләдә карашыбыз уңышлы дип. Нигә дигәндә, безнең республика рәисе бик игътибар итә бу мәсьәләгә. Казанда быел беренче тапкыр Сөмбеле уңыш һәм яучылык бәйрәме уздырылачак. Борынгы заманда аны татарлар көн белән төн тигезләшкән вакытта билгеләп үткәне. Һәр өйдә яңа уннан камыр ризыклары пешергәннәр. Хәзер Сөмбеләне 30 сентябрьдә оештырачаклар. Кунакларны иске татар бистәсенең Зәйни Солтан скверында көтәләр. Монда театральләштерелгән тамаша күрсәтергә тиешләр. Игенче бабай уңыш алихасы Сөмбеле җир, су, һава, кояш образларында чыгыш ясаячаклар. Аларны профессиональ артистлар Пуш татар балалар театры шәкертләре дә башкарачак. Бәйрәмдә Мингол Галиев, Алсу Валиуллина, Ясмин һәм башка эстрада йолдызлары, үзешчән артистлар да катнашачак. Сөмбелә бәйрәменең беренче шушы өлеше тәмамланганнан соң, халык соравы буенча дип әйтик, тагын менә бу кичке ул вакытта сәгать 3ләрне кичке уен дип әйтеп булмас, халык белән җырлы әйлән-бәйлән үткәрергә ниятлибез. Түбән Каманың табигать паркына кыргый җәнлекләрне фото һәм видеога төшерү өчен 10 камера куйган булалар. Аларны Мәскәүдә яшәүче волонтер Рус география җәмгыяте проектында катнашучы Егор Пархоменко урнаштырган. Кичкенә камераларны агачларга беркетеп хайваннар, кош-кортларның яшәешен күзәтәләр. Хәзер Түбән Кама милли паркында 46 төрдәге җанвар яши. 4 ел дәвамында белгечләр аларның сурәтләреннән шактый зур коллекциядә туплаган. Камерага пошилар да, буланнар да эләгә. Аларның кайберләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар теләп, без сезнең белән саулашабыз. Исәнмесез? Студиядә Рәдис Гарипов. Татарстанда бу көннәрдә җәйге һава торышы саклана. Бу безнең республикага субтропик эсселек китергән антициклон трансформер йогынтысы. Берничә минуттан тулырак. Бары тик сентябрь азагына кадәр Даниэл Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бирегез. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнелгән кухня яки шкаф-купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз, бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 2-167-166. Яндекс мәгълүматлары буенча киләсе тәүлектә Арча, Биектау һәм Кукмарада алмашынучан болытлы, явым төшемсез була.
Төнлә температура якынча 10 градус, көндез 23 градуска кадәр җылыта. Буа, Тәтеш һәм Апаста аз болытлы, яңгырсыз көн фаразлыйлар. Төнлә якынча 8-12, көндез 26 градуска кадәр җылы. Чирмешән, Яңа Шишмә һәм Аксубайда да шундый һава торышы. Төнлә температура 9-10 градус, көндез 24 градус тәшкил итәчәк. Әгерҗе, Түбән Кама һәм Сарманда аз болытлы һәм явым-төшемсез. Көндез якынча 23, төнлә 11-12 градус җылы. Бөгелмә, Азнакай һәм Урысуда да аязучан болытлы. Явым-төшем көтелми. Көндез һава 23 градуска кадәр җылыначак. Төнлә 12 градуска якын була. Киләсе тәүлектә Татарстанның туристлык үзәкләрендә дә яхшы һава торышы булачак. Булгарда алмашынучан болытлы була, яңгыр яумаячак. Көндез 24, төнлә 11 градуска кадәр җылы. Зиядә шулай ук явым-төшемсез. Көндез температура 24 градус, төнлә 10 градус тәшкил итә. Алабугада да җылы. Көндез һава 24 градуска кадәр җылыначак. Төнлә 12 градус була. Аверсбанкы шәхси затлары һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Татарстан башкаласына да янәдән җәй килде диярсең. Киләсе тәүлектә аз болытлы була, яңгыр фаразланмый. Көндез температура 24 градуска кадәр күтәреләчәк, төнлә 13 градус. Атмосфера басымы нормадан югарырак, Төркемеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Көнбатыштан уртача тизлектә җил, дымлылык якынча 47%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар, сәламәт булыгыз, очрашканга кадәр.